Һуңгы елдарда, бигрәк тә 1990 елдардан һуң халкыбызның алдыңгы карашлы шәхесләре, яшьләр дә, алар да туган ере, билдәле шәхесләре үзләренең шәҗәрәһе, тамырлары турында китаплар чыгара башладылар. Бұл өлкәдә инде безнең төбәгебездә лә күп кенә тарихчылар, туган якты өйрәнүчеләр китаплар чыгарды. Мәсәлән, Рамазан Утагулов, Фуат Сөлейманов, Хөснулла Хамитов, Ирек Бикмәтов, Фәридә Каипова һәм башкалар туган ере шәҗәрәләре турында китаплар чыгарды. Бүген безнең китапханала яңа китап, шулай ук тагыла Иске Сибай туган авылым дигән Сәгадәт Ишбирдинның китабы бар. Бұл китапты төзүче Сәгадәт Гатиятулла Ишбирдин, ул үзе Иске Сибай авылында туган, хәзер уга 90 яшь инде. Ул авылдың аксакалы, йор күзле, шундай тарихты яратылсы шәхес. Ул ошондай китапты үзенең авылының тарихын һөйләп кенә түгел, киләсәк буынга язып та китап зур бүләк эшләгән. Ул Башкортстан Республикаһының һәм Рәсәй Федерациясының атказанган укытучысы, тыл һәм мәгариф ветераны. Китапка авылдың кыскача тарихы, уның билдәле шәхесләре, топонимикаһы, авыл тирәһендәге яландар, күлдәрнең, таударның исемләренең килеп чыгышы турында язылган. Бөек Ватан һугышындагы вакыйгалар да монда иңгән. Миңа бигрәк тә был китапта күлдәрнең килеп чыгышы, уларның ни өчен шулай аталуы турында язылуы бик кызыклы булды. Мәсәлән, Бостан күле турында бана нимә дип яза ул? Хәзерге аэропорттан көньяккарак Бостан күле була торгайны. Кыр һыудары менән генә тукланып, корылык елдарында уның даһуы корой ине. Һуңгы елдарда был күлдең гомере яз айдары гына. Авылыбыз биләмәндә тагы бер бәләкәй күл, Калмак күле бар. Ул күлгә Әһелбәк тауынан артылып Ирәндек өстенә менгәс кенә юлыгаһың. Күл өсте мүк менән капланган, агастан өй һалган кешеләр унда мүк әзерләй. Был китапка фото материалдар да бирелгән. Әле яңгына кулыбызга был китапты алһак та, китап укучылар менән без таныштырабыз. Күптәр килһәләр, үзләренең ошында олатайдарының, токымдарының исем, фамилияларын табалар, һүрәтләрен табалар һәм улар менән горурланалар. Был китап укучыларга ла, мәктәп укучыларына ла зур ярдәм булыр. Туган якты өйрәнүчеләргә лә һәм үзләренең шәҗәрәләрен өйрәнүчеләргә лә бик мөһим, кәрәкле китап булачак. Был китапты һез безнең туган якты өйрәнү модель китапханаһында таба аласыз.